Хәйерле кеш, исәнмесез, кадерле тамашачылар. Бөтен дөнья татар конгрессының Башкортстандагы вәкиллеге һәм Башкортстан татарларының милли мәдәни автономиясе канатасында чыгып килүче Ихлас балкыш тапшыруының яңа чыгарылышын игътибарыгызга тәкъдим итәбез. Бүгенге кунагыбыз озак еллар дәвамында төзелештә монтёр, маляр булып эшләгән һәм 50 яше җитәрәк кенә китаплар яза башлап, танылган язучыга әйләнеп киткән Зифа Кадырова. Зифа апа, исәнмесез? Исәннәрмесез, хөрмәтле якташлар. Студиябызда сезне сәламләүгә без бик шатбыз. Рәхмәт чакыруыбызга ризалашып килгәнегез өчен. Рәхмәт чакырганыгыз өчен. Зифа апа, менә әйтеп үттем бит инде, 50 яшегез җиткәндә генә китаплар яза башлагансыз. Ничек болай килеп чыкты соң? Сезнең балачактан ничектер язып караган чакларыгыз булдымы соң? Мин беркайчан да язу турында уйлаганым да булмады, әмма ләкин мин менә гомерге төзелештә эшләгән кеше име. Шулай да 30 яшемнән соң уйлана башладым. Эшлибез, ашыйбыз, йоклыйбыз, яшибез, но шушы тормышта нәрсәнедер бик үзгәртәсе киләдер. Ә нәрсә үзгәртергә мин аны аңламый идем. Шушы әйбер миңа килеп җитте, 50-гә җиткәндә генә мин уйламаганда, көтмәгәндә тормышның бер авыр мизгелендә утырып яза башладым. Бер төн ишендә. Менә ул хат язарга дип кенә утырган идем. Нәрсә дә булса эшләргә кирәк. Ничек дә булса бу халәттән чыгарга кирәк. Һәм менә шул вакытта Алла Тагала үземә юлын күрсәтте. Мин беренче тапкыр шушы инде 48 яшемдә кулыма каләм алдым. Кеше өчен түгел. Үзем өчен. Үземнең күңелемне бушатырга кирәк иде. Үземә җаныма урын табырга кирәк иде. Һәм менә шушы вакытта Алла Тагаланың юлыдыр дип уйлыйм инде. Мине коткару юлы булды инде ул. Менә шушы уйлап кына башланган әйбер китереп җиткерде шушы көнгә дип әйтик инде. Димәк, менә бер карасаң әйтергә мөмкин, психологик ярдәм сез үзегезгә күрсәтеп башлагансыз дигән кебек бит инде бушлай бит. Бу чыгу юлы иде. Шушы авыр вакытта чыгу юлы булды. Мин моны һәр менә күбрәк бит инде мин хатын-кыз язмышына кагылам. Хатын-кызларның язмышын язам. Шуңа күрә бөтен әйберне дә кешегә сөйләп булмый. Авыр шаклар була. Кешегә сөйләй алмаганны кәгазьгә төшерегез. Ул кәгазьгә сөйләп бетергәч үзегезгә үзегез җиңеллек табасыз. Менә мин шушындый үземә ачыш ясадым. Зифа апа, менә сезнең китапларыгыз әйме? Китапханачылар белән авылларда йөргәндә сөйләшәбез еш кына әйме? Бердән бер язучы кемнең китапларына чират торып укыйлар диләр. Менә сез үзегез бу хәлнең бу күренешен ничек аңлатасыз? Ни өчен бүгенге көндә атказанган язучылар, атказан халык язучылары китаплар укылмый, хәзер халык укымый дигән заманда сезнең китаплар өчен ни өчендер китапханәләрдә чират? Ничек булай килеп чыгасың? Мин бит әллә нинди күп язучылар киләчәк өчен дип язалар. Мин бүгенге көннең проблемаларын шишәргә тырышам. Бүгенге көн, бүгенге заман тудырган сорауларга җавап эзлим. Бәлки шундадыр, менә минең кебекләр күп бит инде ул. Бу замананың чыгу юлын таба алмаучылар да күп инде. Мин шушы сорауларга җавап эзлим. Әллә нинди матур язу белән дә шөгыльләнмим мин. Мин аның тәртибен дә белмим. Мин язу белән гомумән беркайчан да шөгыльләнгән кеше түгел, югары уку йортларында бетергән кеше түгел. Мин үземнең хис тойгыларым артыннан гына барам. Мин шушы куйган сорауга җавап кына эзлим. Шушы сөмбел китабын гына алсак та, мин анда сорау куйдым. Бу кыз балага ничек итеп югалмыйча шушы авыр нидән чыгарга, хәлдән чыгарга безнең замана кешеләре менә шушы 70-нче елга, 80-нче елларда без бит укырга кемдә булса югалмаска, менә алга барырга, алга барырга, ничек тә югалмаска. Менә шушы әйбер үзеңнең артыңнан гөлләр үсеп калсын, сине шундый матурлык, яхшылык белән искә алсыннар дигән теләк белән язылган әйбер. Үпкә саклап теге, син кешегә, менә мин сезгә покажу, докажу дигән әйбер теге усаллык белән китәргә түгел, яхшылык белән. Сине яхшылык белән искә алсыннар дигән теләктә язылган әйбер һәм ул китап бүгенге көндә дә менә сагынырсың мин булмам. Инде мин аның шутын югалттым бер 8-9 тапкыр кабатлап чыгарганмындыр инде. Аның инде тиражын мин оныттым хәзер ничә икән.
Бүгінгі күнде де ол актуаль, бүгінгі күнде де ол хаман сұрауда, хаман мына бите тұра, шығара тұра, мен біткенде біткенге 3000-5000 шундай тираж білен шығарып бара мен. Үстеп-үстеп демек шығарып келесіңдер. Мен китап біте, мен шығара, мен халықны китапсыз тұтқаным жоқ. Китап біткеннен біткенге мен китапларын шығарып барам. Зифа апа, яңғышмасам, сізнің тағын бір өзіңіздің қолдана тұрған ысулығыңыз деймін мен енді, сіз бит халық білен бек көп ішлейсіз, көп оралашасыз. Ұшырашуларға, міне, былтыр ғына, конечно, задержка болды енді бұл теге шерлер арқасында. Абылай бірер ел алдан жазылалар, шақыралар, китапханалар, бүтін Татарстан бойлап, мен енді Оренбурда да болдым, Ульяновскида да болдым, Мәскеуге де барып жеттім дере керек енді. Анан соң өзімнің туған ауылыма елына екі қайта мен өзіміздің ауылдашылар білен ұшырашам. Былай жүріп тұрам. Ну, қазіргі уақытта енді ол жайсызырақ жүрерге машина керек, әр вағыт жүретірге кіші керек. Но шақырған жерге бармайша қалғаным жоқ. 200-ден ашу ұшырашу өткен енді ол мен шушы еллар ішінде. Әдебиетке келгенге бұл менің 12 ел болды. 12 ел ішінде 6 китап шықты, 6 китапның үшісін тәржіме еттіріп русша шығардым. Қазіргі вағытта 4-шісі әзірлене рус тіліне. Әм енді халық білен мен ішлерге яратам дере керек. Юрим, қайда ғана болса да, бек ирақларға да барырға тұры келе, шақыралар екен, бармыша қалған жоқ. Әйткенде бүгін Зифа апамызда бит Уфаға юққа ғана келмеді. Уфада біріншіден татар киносы күндері өте, һәм бүгін Зифа апаның сүмбіл әсәрі бойынша ма, ол сүмбіл деп аталған әсәрі? Сүмбіл, но сағынырсың мен болмам әсәрі енді ол, аның русшасы сүмбіл деп берділер, киносын тоже сүмбіл деп берділер. Бұл енді Татарстан мен Өзбекстанның ортақ проекті болды. Мұнда енді көбірек өзбекілер өз законларын кірттілер енді. Біздің тігі ахуннан шеткерек кетіп деп айтамын енді. Но шулай да мына нәрсе халық неше қабыл етер, мұны күтеміз енді. 1 апрельден ол енді зор прокатқа шыға енді, кинотеатрларда көрсетешекләр, халық ничек қабыл итер? Әйе, демек бүгін менә шушы Уфа шәһәрендә Родина кинотеатрында Зифа апаның әсәре буенча куелган сүмбел фильмы прокатка чыкты. Шуңа күрә тагын бер сәбәп бар. Безнең очрашуыбызның сәбәбе тагын бар ул да булса Нур, Уфа Нур татар дәүләт театрында бит инде көтеп узган гомер әсәре буенча Фатима драмасы куелды. Һәм Зифа апа, сез бит инде бу спектакльне карарга килдегез, шулай бит. Менә Аллаһа шөкер, шушы чыккан 6 китабымның бу 5 ел рәттән килә инде, 5 ел элек мен беренче спектакль чыкты язмышсын аны, аннан соң сагынырсың, мен булмам спектакль чыкты, аннан синсез килгән язлар, аннан соң бәхеткә юл койдан, 5 ел рәттән минем премьера. 5 ел рәттән мен 6 китапның 5-сі сәхнәләштерілді. Бүгінгі мына 5-ші спектакль, 5-ші премьера. Мен енді бек дулқынанам. Кіші жылағанда мен де жылаймын, мен кітапларымды жазғанда да жылай-жылай жазамын енді. Шулай қарағанда да бар, жылай-жылай қараймын мен аны, бүтін кіші білем бір тегіз енді. Но мен рахметлі. Күтіп ұзған ғұмыр кітабын, мәселен, мен өзім 2 түнде оқып шықтым. Һәм елый-елый, укреп елый-елый укып чыктым десем дә була. Мен күп укый торган кеше булсам да, тек шул кадәр күңелемә якын алып укыдым. Балаларым да аптырап, ни өчен шул кадәр әнием укреп елыйсың дип сораганга, кызганыч бит дип җавап биреп, чынлап та инде менә Фатима образы буенча менә ул бит инде трилогия сезнең шулай бит. Көтеп узган гомер ул трилогия һәм аның тик беренче өлеше генә ул Фатима. Нур театры шул беренче өлеше буенча гына пьеса куйган. Нинди нәрсәләр көтәсез? Өзегез менә Зифа апа. Бүгенгә бер нәрсә әйтә алмыйм, мен дулқынанудан башка Башкортстан ул театрлары һәр вакыт көчле. Бала шақтан біз білген театрлар бит енді бик күшті ойнарлар деп ойлаймын енді. Ну, һәр вакыт яхшыга үмітленәбез бит енді. Нашарлыкны ойларга тырышмыйбыз. Ну, конечно, режиссерлар ул ират заты еме. Хатын кыз бір түрлі яза, ират заты өзләренчә күрә, һәм шуңа күрә бу ничек булыр, әйтеп булмый. Моңа шаклы спектакльләрдә инде менә күбесенчә ират мин шуны аңлыйм, алар һәр кем үзенчә күрә әсәрне. Анда була тайпылышлар, алар синеңчә генә бармыйлар.
алар күбрәк үзләренчә дә баралар. Алар һәрбер художник үзенчә күрә, үзенчә ясый. Шуңа күрә монда төрле хәлләр булырга мөмкин. Зифа апа, сез әйттегез, 5 спектакль куелды дисез, әйме? Сезнең әсәрләр буенча 5 спектакль куелды дисез. Башкортстанда бу ничәнче? Башкортстанда бу беренче генә, әле беренче генә спектакль. Но шулай да менә мин Татарстанда куелган спектакльләрне үземнең авылыма беренче тапкыр алып кайттым. Шаллы театры кайтты безгә. Ул инде Шаллыдан безнең Ахунга чаклы 750 км. Но артистлар бик канәгать булып, мин инде бигрәк тә күрсәтәсем килде Урал тауларының моторлыгын, авыл халкын шул хәтлек аларны менә Ахунда аларны каршы алды, кызыл дорожкалар җәй биме. Моны хәзер дә шундый горурланып сөйлиләр инде безнең Шаллы театры артистлары. Тагын бер кайтыйк әле шунда диләр инде. Аннан былтыр менә Әлмәт театры кайтып килде, синсез килгән язлар белән. Мин инде алар белән кайта алмадым. Шуңа күрә әле киләчәктә менә 3-нче көн үзебездә Шаллыда Бәхеткә юл кайдан театры спектакле булды. Бик гөрләп бара. Бүгенге көндә Казанда бара ул спектакльнең Казан театрларында. Шуңа күрә театрлар эшләп тора, ел саен бер премьера моңа чаклы чыгып тора. Субханалла бит бу. Зифа апа, менә сез үзегез әйттегез, Урал тауларын күрсәтергә алып кайттым артистларын дидегез, әйме? Әйтегез, бераз сезнең туган якларыгыз турында да сөйләшеп алыйк әле. Сез бит инде Башкортстанның Учалы районы Ахун авылыннансыз, туңышыгыз белән. Әйе, мин Учалы районы Ахун авылында туып үскәнмен. Әнимнәрнең төп чыгышлары менә Баяшыраның татарчаны ничек син татарча беләсең, безнең ахун теле ул бер җирдә дә юк тел, ул чиста татар теле дә түгел, башкорт теле дә түгел, ул үзенә күрә бер тел, ул бер җирдә дә юк андый тел. Шулай да безнең әби бабайлар 40-нчы елны сугыш алдыннан Буздяк районы Бәйрәш авылыннан килгәннәр. 50 гаилә килгән Учалы районына шу 40-нчы елда. Чөнки менә теге якларда корылык булган. Корылык булган, иген үсмәгән, Урал ягында шул хәтле иген нык үскән, эшче куллар җитмәгән. И халык күбесе вербоваться итеп киткәннәр шу Урал ягына. Һәм безнең әби бабайлар килеп урнашканнар менә шу Учалы районы Ахун авылына. Әнием ягыннан, әнием минем шул Бәйрәштә туган. Дүрт бәләкәй генә дүрт балалары белән чыгып киткәннәр алар Ахунга. Менә шуннан алар төпләнеп калганнар. Безнең менә туганнары да бар инде анда. Ну, бер авылдан киткән кеше мин, туганлашып яшиләр бит инде читкә киткәчтен. Шуңа күрә менә безнең Ахун авылы бик зур авыл. Безне инде Нәзифә Кадырова белән күрше үстек. Безнең күбесе сорыйлар, сез бер туган мәлә дип инде туганнар түгел. Без ирләр шундый фамилия белән туры килде, без ир фамилиялары белән. Аннан соң Алмас Амиров менә безнең тоже без бәлки генә авылда үстек. 8 чакрым Зурахунга йөреп укыдык. Безнең авыл бәлеке 4-кә бүленгән, ул 4 фермасы бар аның. Шушы бәлеке-бәлеке авыллардан без йөреп 8 чакрымны йөреп укыдык. Ахунда 10-нчы классны бетердек. Аннан соң инде мин менә шул 78-нче елны чыгып киттем КамАЗ төзелешенә. Һәм шунда торып калдым. Ул кызлар язмышы. Кайда китәсең, шунда каласың. Балалар туган илендә калабыз, без аннан кайта алмыйбыз. Бүгенге көндә сез, димәк, Шаллы шәһәрендә яшәп 43 ел була, быел 43 ел була. Мине быел Шаллы шәһәрендә яшәгәнгә. Мин инде 11-нче елларны маляр булып эшләдем төзелештә. Аннан соң соңгы 12 елны эшләдем. Электромонтажник, ирләр белән инде кабель салуда. Аны кемгә әйтсәң дә ышанмыйлар инде. Әмма ләкин бу мин яза башладым. Әле бит мине халык таный башлаганда да әле мин шушы үземнең эшемдә 55 яшкә чаклы эшләп пенсияга чыктым. Шул ук эшемдә эшлидерим. Минем улата 2 китабым чыккан. Мин инде журналистлар, халык урамда таный башлаган иде. Ул эш бит урамда эшли торган эш. Теге җирне казыйсың, ыргытасың, шуның шикелле бул теге бири больше. Кидай дальше. Мин шул эштә бару пенсияга чыкканча эшләп киттем. Но шул ук вакытта очрашуларны да иптәшем Исәни, иптәшем йөртәдер мине. Бүтән районнарга йөридерик без. Шакырган җирне беркайчан да
калдырмадым. Шул ук вакытта берәй үземе тапкан язучының әйберсен алып чыгарга тырышадырым, таныштырырга тырышадырым шушы иҗат кемнәрнең иҗатлары бар ими. Хәзерге заманда бит менә китап табу проблема. Районнарда да хәтта юк китап кибетләре. Районнарда да юк, әйме. Анса шулай дөресе. Бу район башлыкларына тиге әйтәсе килә инде упущение эшләрендә район кибет районнарда хотя бы районга бер кибет булса да китап кибете. Монда кайбер кешеләр үз алларына эшләр. Мин менә Татарида эшлим. Тиге районда үзләре китап кибете ачкан предпринимательләр белән эшлим. Мин аларны һәрвакыт тәэмин итеп торам үземнең китаплар белән. Шул ук вакытта чыккан икән берәй яхшы әсәр, шул китапларны да тиге тәкъдим итәбез. Аннан соң үзебезгә ахунга кайтам икән, мин алып кайтырга тырышам үзебезнең шундагы Татарстанда чыккан китаплар. Татарстанда чыккан китап килә Зәйнәп Бишева китап кибетенә генә. Анда күпме генә килә ул. Ул бөтен Башкортстанга тарала алмый. Шуңа күрә китаплар чыга 2000-2500. Ул кемгә берәүгә җитсен инде. Халыкның укыйсы килсә дә китапны алыр җире юк. Без менә почта белән эшлибез, ими почта белән җибәрәбез Якутияга. Анда Сибиргә җибәрәбез. Кайлардан гына сорап җибәрмиләбез, бөтен җиргә җибәрәбез почта белән. Ул, конечно, бик җайсыз эш. Китап белән мин үзем шөгыльләнәм, гаиләм шөгыльләнә дигән шикелле инде. Кызым шуны почтага ташый, улым Казаннан Чаллыга ташый, монда Уфага ташыйбыз дими. Машина ташыйбыз китапларны, но шушыннан ерак бик китә алмыйлар. Алар бөтен кеше дә Уфага да килмей, бөтен кеше Казанга да бара алмый. Татарстанда да шул хәл, Башкортстанда шул хәл. Элек безнең Ахун авылында зур китап кибете бар иде. Нинди генә китаплар юк янда. Минем әнимнең үзенең китап киштәсе бар, үзенең китабы хәзерге көндә калды бер 6-7 китабы гына, чөнки пожарда бөтен безнең үебез яны бетте дә, пожарда минем бакча йортым, шунда библиотека бөтенләй белән яны бетте әйберләр. Шуңа күрә иске китаплар кызганыч алар янып беттеләр. Әйе, кызганыч чынлап та. Тик менә Зифа апа, мин сезнең сүзегезне бүлдермәдем, тик кадерле тамашачылар, өченче сере бит китапның менә шулай актив таралуын искә алгансыз дирәйме? Димәк, күпме көч саласыз. Үзе бөтен гаиләгез, бөтен якыннарыгыз белән теләк булырга кирәк дигән сүз бит бу. Теләк булырга тиеш кешегә. Китабыңны чынлап та халык белсен, танысын дигән теләктән бит инде халык та сорагач кызыксынга шулай бит. Очрашуларга менә улымның вакыты бар икән, ул алып бара. Киеүнең вакыты бар икән, ул алып бара әйме. Без барган бер җирдә китаплар алып барабыз. Әйтәм бит, ниндидер яңа язучының әйберсен алып барабыз. Бу якта белмәгән кемнәрне белмиләр әйме. Мин алып барырга тырышам, кемне дә булса кыстырып, кемнең дә булса матур шигырын әйтә таныштырырга, шушы үзебезнең Татарстан язучылары белән таныштырырга тырышам. Шуңа күрә бу пропаганда дигән әйбер әйме. Мин читтә калдырасым килми. Мин инде әйтмим, теге милләтне саклаяк ни тиек дип әйтмим, әмма ләкин без бер-беребезгә язучылар бер-беребезгә ярдәм итәргә. Менә ул хәзер телевидениеда юк, кашандыр Роберт Минулин безнең нинди китап чыкканын телевизордан әйтә әдерек, без белә әдерек кемнең китабы чыккан, нинди китап чыккан, хәзер ул реклама юк. Шуңа күрә мин үземнең хәлемнән килгәнчә үз өлешемне шушы әдәбиятка эзләп кенә кашыклап кына булса да кертесем килә инде. Зифа апа, бер интервьюыгызны караганда мин искә алдым, менә сез шушындыйрак фикер әйттегез, чынлап та. Менә Фуат Садриев, Вахит Имамов кебек язучыларның китапларын үз акчама сатып алып, шушы китапларны китапханәләргә бүләк итеп йөрим дидегез сез. Мин алып кайтам, үземне Башкортстанга алып кайтам, мин алар китапханәгә бик хәтта Магнитогорскийның китапханәләренә мин анда да татарлар бар, китапларны җыям, алып кайтам мин. Укысыннар, белсеннәр, таныштырырга кирәк. Кемнәрнеңдер иҗатлары белән таныштырырга кирәк. Мин менә шәхесләр, шәхес хатын-кызлар бар име. Мин шуларның мине иң шаккатырган кешеләр име. Менә Фәниш Яруллинның хатыны Нурсия апа бар име. Шәхес.
50 ел буена Фәниш Яруллинның кулында күтәреп йөрткән ул. Ул Нурсия апа бәләкәй генә, үзе 45 кило, Фәниш апа 47 кило менә шушылай гына әйме, уланы 50 ел кулында күтәреп йөрткән кеше. Уланы бакчасына алып бара, теге пролежларын ачып салып кояшта, менә ул кешегә ничек менә хатын-кызның көченә шаккатып мин аны тыңлыймын. Фәниш абыйның чыккан көндәлекләр китабын мин монда бер вакыт алып килдем. Эдвис кибетенә Фәниш абый үлгәннән соң аны Нурсия апа чыгарды. Шушы калын китап Фәниш абыйның ничәмә еллар язган көндәлек китабы. Менә шул көндәлекне укыганда мин шаккатып аның шул хәтле көчле кеше булуына шаккатым. Күз алдыгыза китерек, кулы да аягы да юнләп йөрмәгән кеше ими көннүккә язып ята, аның кулы да юнләп эшләми. Көннүккә язып ята, ел сайын күпме китап чыгара алыймы. Шул ук вакытта Кадыр Сибгат менә язучының аның үзе киткәннән соң аның наследиесен кем дәвам итә, кем алып барачак, кем саклаячак, менә бу язучының бәхете үзе киткәннән соң кемнәндер тора. Кемнендер тора. Менә аның тормыш иптәше, икенче гаиләдәге тормыш иптәше, ике балкон кагазлар ятып кала. Алар 6 ел гына яшәп калалар, имә Фәния Пахаматова. Ул менә шушы Кадыр абый үлгәннән соң, шушы ике балкон кагазны җыеп, ул 56 китап бастыра. Ул аңа шул хәтле хөрмәт белән имә. Ул китап, аның шигырьләре бик көчле. Менә шуннан соң уйлыйсың инде, кеше үзе киткәннән соң, моның эшен саклаучы бармы? Кадерләүче бармы моны? Әгәр дә кемдә булса башлаучыны дәвам итмәсә, бу шуки шығарып атылар да, ұнытылар, шығарып ташларлар да, ол шуки ұнытылар еді. Шуңа көрі, міне, ол шәхізлерінің тұрмышлары, әгерде үйренсек, ол бик қызғыл хатын-қыз язмышы. Мен хатын-қыз язмышы. Өзі китап шығарылығы емес, ой? Бик зур китап шығарылық, міне, ол шәхізлер. Зифапа, менә сез китаплар турында, хатын-кыз гомумән турында сөйләшкәч, сезнең әсәрләрегезне укыгач шундый хис туды миндә, һәм гомумән башка укучылардадыр мөгаен. Сезнең әсәрләрегездә хатын-кызның нинди генә авыр язмышы булмасын, барыбер хатын-кызга мәдхия формасында укыла кабул ителә әсәрләрегез. Беләсезме, менә укучыга өмет калдырырга кирәк. Мин шуны аңлайм. Укучыга өмет калдырырга кирәк, киләчәккә бу тормыш шуның белән бетте икән дип кеше кулын сілтәмәсен, үзенә үзе кул сілтәмәсен еме. Аннан соң бер әйберне аңлатасы килә, хатын-кыз үзен үзе яратырга тиеш әзерәк кенә, үзен үзе хөрмәт итәргә тиеш. Менә теге куркып яшәгән кешене, мискин кешене аны беркем дә яратмый. Ират булсын ул, хатын-кыз булсын, мискин кешене берәү дә яратмый. Менә монда Бәхеткә юл кайдан әсәрендә укыган вакытта, кемнәр укыган аңлыйдыр. Диле әйләнеп кайткач, иренең күзенә туп-туры карый. Ул җир астында яшәп, сукбайлыкта йөреп кайта. Аңарда уже курку югалган. Курку югалган һәм аның курку шул вакытта ул мискинлектән чыккан дигән сүз ими. Аның соң инде миңа теге сорау бирәләр нишләп, сез татар хатын-кызын шулай түбәнчелеккә мыскыл иттереп, түбәнчелеккә төшердегез дигән сорау да бирәләр. Әмма ләкин безнең хәзер татар гаиләләрендә дә, бәлки безнең татарда менә мондай әйбер булмый ул дип килгәнгә без шул хәлгә килеп җиткәнбез. Чөнки менә бу әсәр язылды күзәтелгән ике гаиләне алып. Шу имене, шушы гаиләләрне күзәткәннән соң яздым мин аны. Монда өмет калдырырга кирәк. Исән кешегә әле ни дә булса үзгәртергә була. Һәм шул ук вакытта гафу үтенә белгән кеше, менә сезнең китапларда ирләр бик слабый, бик ни диләр. Алар слабый түгел. Гафу үтенә белгән кеше, үзенең хатасын таный белгән кеше, ул һәр вакыт үскә күтәрелә. Ул бер урында таптанмый. Ул алга бара. Әтеге кайбер кеше бит яши гомер буена бөтен кеше гаепле, только ул гына гаепле түгел. Шулай. Менә ират булсын, хатын-кыз булсын. Ни өчен дилә Рәмисне гафу итте, бер ират сорады. Бу дөрес түгел. Нишләп ул гафу итте Рәмисне дип, бу бит гафу итә торган эш була торган хәл түгел дип миңа нитәләр име. Ә нишләп булмасын? Гаеп икесендә дә бар.
тұрмышыны ең башында дүріс башланмады емі. Диләні шақырып, яратып, алып қайтмадыла, Диле өзі келіп отырды емі. Ол яратасың мы, йоқ мы деп те сұрап тұрмады, но ғынақ бар еді болса да, мында міне шушы, анасың рәмесіне, ол шул баласы шул хәлге түшіп, шушы тұрмышының түбіне түшмесе, ол яңадан яшәп кете алыр еді мекен. Аңа тұрмыш бит аңнатты, түбіне түшіріп көрсетті. Шушы ялғыз баласын қарау, инесін қарау. Әгер де Диле шығып кетмеген болса, мына Рамис қайтып кірмес еді. Ол бұл ауырлықларын аңламас еді. Мына мен енді шушы әйберлеріні аңнатасым келе, исен шақта нәрсе де болса түзетірге бола. Исен кішіге әлі мүмкіншілігі бар. Қадірлі достар, зинһар шушы жемләне исегезде қалдырыгыз әле. Тұрмышта бір вақытта да мұңсуланмасқа һәм берішмәскә деген сөз бетінде бір мәгънәсе. Мұңсулансағыз да берішмәскә, шулай бит, нишек болса да барыбар, ол да менә сез бәлки мұңсуланып қойға батып отырған күннәрегездер. Тек шулай да Зифа апаның шушы сөзләрен ишетсәгезше. Зифа апа, бір тағын білесізме, әр бір интервьюыңызда дерлік сіз әйтесіз бір сөзіні, мен ашылы шоқ қадар қызық болды. Мен өзімні жазушы деп атамын, дейсіз сіз. Нешік сұңы ол міне шоқ қадар кітапларығыз ұқылсын да, шоқ қадар міне сұңғы елларда популяр жазушыларының бірсі болып, бұла тұрып та сіз өзігізіне мен жазушы түгіл дейсіз. Білесіз мен жазушылар, біз бала шақтан жазушылар алар, шынды бүйік кішілер емі, бік көп оқыған кішілер, бік көп... Менде тұрмыш тәжірибесі көп, мен әйтмәсейді, мен көп оқыған кіші деп емі. Мен жазам тұрмыш тәжірибемінен шығап емі. Міне ол бейт, нешік деп әйтем енді, халық шул хәтлі көп біле, жазушыларының жазу тәртибін біле, тарихыны біле, әмін бейт, өзімнің тұрмыш тәжірибемнен ғана шығып жазам. Тұрмышыны шушы көзәтуімнен ғана шығып жазам. Шуңа көрі мен санайым енді жазушы халықтан бір-екі адым алда барырға тиеш. Алдан тұйымнап алда барырға тиеш. Ол бит жол көрсетуші. Менің үшін ол тегі зор жазушылар бар. Жаза білген жазушылар бар шынлап та емі. Мен алар бұл өзімді шағыштыра алмаймын. Шуңа көрі бәлкі шолайдыр да. Мен енді ғұмыр бойы түзілісте ішлеп келген кішіге, мен бұл әйбірге әлі кіріп кеткен кібікте түгілмін. Әлі андай тегі жазушылар арасына кірді, әсәрімде жазылмаған дұрсыман енді. Ол міне ең жақсы сәлі алда кібік. Әлігі де бай үміт ешеті дейдік, бі теймен шыл үміт. Язушы есәмін көтері тұрған әсәр язылмағандыр көбі. Шыл язылғаш бәлкі мен мұны өзімді танырмын көбі. Міне, қоядыр әйті алмаймын, өзімді өзім әлекімге қоя алмаймын мен. Менде хаманда бәлкі әлі түзуші несі ешейдір. Міне, сіз әйтесіз, міне, язылмағандыр шыл китабын деп. Әлігі моментта сіз әйттегіз, мені олда әйтіп өттегіз, китапларығыз тәржіме етілі. Әйткенде, менен шушы күнлерді күні әлін шәкіші сұрады. Русия шығы, бауыр мекен китаплары сіз әйттегіз, үш китабыңызны тәржімесі бар емі. Міне, күтіп ұзған ғымыр қойша нәзір бола? Күтіп ұзған ғымырны мына бір ел енді тәржіме етелер, аны ол газетада шықты. Менің китаплар бүтінісі біздің Челнинский известия газетасында тәржіме етіліп, русша беріліп бардылар. Бірігіне китап шықмадан да. Биш китапны да бастырдылар. Аны енді таксистлар хатта Ижевскіға ташылар дейділер. Шалыдан Ижевскіға ташылар шушы нені. Халық ертен ертік редакцияға келіп отырады, күтіп отыра газетті қайтқанына. Жұмға күні ертен қайта шушы нені әсеріне. Халық анын таралмай шол редакцияда отырып оқиылар, оқып өткәштен шуны абсурд айттелер, қайтып кетмейлер. Шындай қызық көрініш болды енді ол. Алар міне шыры 5 жыл бойына бастырып келділер. Алар бик көп тираж жидылар. Алар шыны тәржіме, өзләре тәржіме етіп, өзләре беріп бардылар. Демек, әлі міне шушы 4-ші кітабыңыз Күтіп ұзған ғұмыр. Күтіп ұзған ғұмыр. Ол да басылды. Ол басылды ма ол? Ол ана шул неде газетада басылды ол. Міне соңғы Яраларым ле яратырмын шул ғана басылмай қалды. Кітап бұларақ қошан көтек. Кітап бұларақ бұл міне неше тәржімесі ішін бітіре. Қошан әзірек мая туплыйбыз. Шу вақытта, ну, бәлки бұл үлгіртіріміз. Русшасында. Зифа апа, міне сіздің тыңдап отырам да білесіз нәрсеге оптырайын мен. Көп күне барыбызында дегенде елінде көп күне кішілер бетінде милләт үшін, милләт үшін деп көкірек соғушылар бойтақ. Сіз миңа қалса міне тыныш қана, мен жазушы да түгіл дейсіз бетінде, тұтып қана міне жеріне жеткіріп күне ішлей тұрған.
иң укыла торган китаплар язучы, җитмәсе, көнләшү дә юк, ни дә юк, бүтән авторларны популярлаштыручы да дип була бит инде сезне. Менә ничек бу, сез үзегез ничек аңлыйсыз микән, үзегезне кабул итәләсезме сез? Милләт өчен дип йөргәнегезне менә хәзерге моментта. Милләт өчен дип, менә мин Башкортстан туган, Татарстан туган, мин 17 яшемә чаклы яшәгәнмен. Шушы Башкортстанда 40 ел яшим, хәзер Татарстанда. Без бер туганнар бит инде. Әлбәттә. Без бер туганнар. Монда аерма юк. Башкортлар атананың без изекле балалары. Без рәхәтләнеп татарчада укыйбыз, безгә китап кына бирделәр, име. Кая барсаң да, безгә китап кына бирген. Башкорт телендә, конечно, башкортлар да башкорт телендә чыгарсалар бик әйбәт булыр. Башкорт издательствосында инде мин инде заманында килдем. Үч тапкырмында да минем китапны чыгарыгыз, халык сорый бит дип инде Казанга да бардым, чыгарыгыз дип инде. Әмма ләкин берәүнең дә алынасы килмәде. Аннан соң мин инде үзем бик зур кредитлар ала-ала, гаиләне кыса-кыса дигәндә, шушы китапларны үзем чыгара башладым. Хәзер инде мин ныклап аякта басып торам. Аллага шөкер, име бүгенге көнгә чаклы беркемнән дә бернинди ярдәм сораганым юк. Әлегә Аллага шөкер үз кешем белән киләм мин име. Дәүләт акчасыннан түгел, үз кешеңнән чыгарып түләгән. Үз кешеңнән чыккан бөтенесе дә үз кешемә. Редакторына да, художнигына да, ниләрен дә һәр берсен ялларга кирәк, һәр берсенә эшләтергә кирәк, һәр берсенә түләргә кирәк. Бөтен эшне үзем кеше табып, кешесен эшләтәм име. Шуңа күрә моңа әле мин пока хәлемнән килә, хәлемнән килгәнчә мин үзем моны таратам. Милләткә килгән вакытта нәрсә ул милләт? Ничек итеп телне саклап калырга? Монда бит язучылар күп, телебез бетә, телебез бетә. Телебезне бетмәсен өчен гади кеше нәрсә эшли ала? Менә минем кебек гади кеше гаиләсендә үз телен саклап, балалары белән үз телендә сөйләшеп, шул ук вакытта милли бәйрәмнәрне үткәреп, милли бәйрәмнәрдә бәләкәйдән үк балаларны катыштырып үстерсәк, безнең гади кешедән дәүләткә шуннан да зур файда юктырмая калса. Шулай. Үзебезнең балаларга татарча укый алсак, әзрәк укыта алсак инде, хотя бы сөйләшергә өйрәтсәк име. Менә минем оныгым килә, ни диндиме. Шушы нәни сүзенә эреп китәсең инде, эх балам, дальше калганын да белсәң әйбәт булыр дисең инде. Ну, ни балаларны татарча өйрәтү бик авыр. Алар уже садикка киткәннән соң русчага инде. Русчага ничек тә барыбер. Менә бер әйбер улым тоже минем нидә мәктәптә укыган, да русча сөйләште, хәтта татар мәктәбендә укыдылар име. Әмма ләкин армияга киткәннән соң менә ул читкә киткәч кеше үз телен сагына икән. Бу сұратып алды Салауатның «Мин яратам сине Татарстан». Бу бүтін неде гаражда солдат хызмәт итә бит инде. Бу үзенең нисенә куя да «Мин яратам сине Татарстан» деп теге бүтін неге хутын ақырта икән инде. Аха, татарин завел диләр инде еме. Ул менә читкә киткәч кеше үз телен нығырақ сагына. Янында шагында берни дә түгел кебек име, әшиткә киткәч шуңа күрә олгая килә, алар үз телләрен әкренеп-әкренеп үз телләрен сагына башлыйлар. Үз телләренә кайтырга тиешләр бар балалар. Шуңа күрә мин уйлыйм, тел бетми. Бу бездән тора. Рәхмәт. Зифа апа, инде бүгенге тамашачыларыбызга әйтер теләкләрегез, җиткер сүзләрегез бардыр бәлки? Ни әйтим икән? Менә Башкортстанда инде, Татарстанда мин инде телевидениеда, нидә дә прессада күп языла торган кеше инде. Башкортстанда авылыма кайтам, китап елы, әдәбият елы да үткәргәнем бар. Спектакльне дә алып кайтырга тырышам. Менә шуңа миңа Татарстан да Башкортстан да бер. Бер туган булып, якын булып, бергә-бергә яшәргә язсын, аерылырга язмасын име. Мин яратам башкортын да, татарын да. Бүгенге кичә менә күрсәтер инде ниләр буласын. Мин дә бик дулкынланып килдем инде монда. Минем өчен Башкортстан ул туган җир, туган төяк. Ни генә булса да, 17 ел гына яшәсәм дә мин монда, ул минем туган ягым. Һәм мин аны үзем исән чагында һәрвакыт калдырмам.
үземнең бүтән булган шушы спектакльләремне алып кайтырга, китапларымны алып кайтырга, мин туган ягымны калдырмаска тырышам. Бүгенге көндә мин шушында 3 зур торговый точкалар белән эшлимим. Китапсыз тутканым юк Башкортстанны, башкадан шулай ук Татарстанны да. Һәм инде киләчәктә дә исән-имин булып, бу шигырьләрдән котылып, бергә-бергә әле эшләргә, бергә-бергә яшәргә язсын. Һәм шушы пьесалар белән сезне сөендерергә, алып кайтырга тырышам мин. Артистлар каршы түгелләр, минем туган якка да кайтырга, Уфага булсын, Учалыга булсын, Ахунга булсын. Мин үзе туган ягымны әле ташламам дигән сүздә торам. Барыгызга да исәнлек, саулык. Шушы шигырьләрдән котылыйк. Куркуга бирешмик. Оган шир куркканны ала, шуңа күрә бигрәк тә шушы курку кертмәек йөрәккә. Шул чакта исән калырбыз барыбыз да. Зур рәхмәт, Зиф апа, әйткән сүзләрегез өчен. Бүген сөйләшкән җылы әңгәмәбез өчен күңелгә рәхәт кенә булып калды сезнең белән сөйләшкәч. Чөнки сез халыкчан, менә үзегез әйтәсез, мин гади кеше дисез. Чынлап та, бәлки шул гадилектәдер ул дохилык, шулай бит. Кадерле тамашачылар, бүгенге кунагыбыз мин язучы түгел дип әйтсә дә, шул кадәр күп күләмле китаплар чыгарып, күп тиражлы китаплар чыгарып, популярлашкан һәм әлбәттә гади халык тарафыннан да, театрлар тарафыннан да, киностудиялар тарафыннан да яратылган автор Зифа Кадырова. Тамашачыларыбыз, киләсе очрашуларыбызга кадәр сау булыгыз.